Ошо көндәрдә яраткан тормыш иптәшем, кадерле атайыбыз, картатайыбыз, кайныбыз Флорид Әсхәт улы Ганиев 60 яшьлек күркәм юбилеен билдәләй. Шул уңайдан Башкортстан 24 каналы аша кадерлебезне котлау үтәргә теләйбез дип башланып китә сираттагы хат юлдары. Якыныбыз 1962 елның 10 майында Кушнаренко районы Бакай авылында дөньяга килә. Туган авылында 10 классты тамамлагач, һөнәр үзләштерү максаты менән Өфөгә юллана. 77-нче ханлы техник училищены тамамлап, эретеп ябештирүсе һөнәрен үзләштерә ул. 1981 елда Совет армиясына алынып, Монголияга хезмәт юлын үтә. Ватан алдында бурысын үтәп кайткач, төзелештә эшен дәвам итә. Эретеп ябештирүсе булып хезмәт юлын башлай, бригадир булып хаклы ялгасыга. Бында 39 ел тиртүгә. 1957 елда Совет делегация составында Яшьтәр союзы фестиваленә Германияга бару бәхете теләтә. Намыслы хезмәте өчен төзелеш һәм архитектура министрлыгының почет грамотаһы һәм республикабыз президенты Муртаза Гобәйдулла улы Рәхимовтың почет грамотаһы менән дә бүләкләнә. 2018 елда Россия Федерациясының атказанган төзүчесе исеменә лайык була. 1982 елда Рәсимә Мәһәди кызы Сөләйманова менән тормыш курып ибәрәләр. Матур гаиләләр Ена исемле кыз, Радмир исемле ул дөньяга аваз ала. Уларга лайыклы тәрбия, яхшы белем биреп, олы тормыш юлына аяк басырга ярдәм иттеләр. Хәзер инде Роберт исемле иянгә, Диана менән Юлия исемле иян сәрдәргә бәхетле өләсәй олатайлар. Хаклы ялда булуына карамастан әле һаман эшләй, хәрәкәттә бәрәкәт дип яшәй ул. Кырмыткалы районының Будаяд авылында үз кулдары менән матур йорт халды. Уның күптәрдә алтын куллы тидәр, эшләмәгән эше юк уның. Кәңәш һорап килгән һәр кемгә ярдәм итеп ибәргәдер. Ике як тугандары менән дә бик тату аралашып яшәйдәр. Күршеләрен, дусларын да якын күреп тора атайыбыз. Тугандары, хезмәттәшләре арасында ла зур абруй казанган шәхес ул якыныбыз. Кадерле тормыш иптәшем, атайыбыз, картатайыбыз, изге йөрәкле ул, булдыклы гаилә башлыгы, ышанычлы атай, хәстәрлекле картатай, таянырлык туган булуың менән хокландыраһың һин безне. Ысын дус була белүең, көчле ихтиярың, дөреслекте яратуың менән горурланабыз. Һин безнең таянысыбыз да, ышанысыбыз да, яклаусыбыз да. Һинең йөрәгеңдә кояш йылы балкый, ошо йылы безгә тормыш хукмактарын үтәргә булыша, ел яңгырдан курсалай. Киләһе көндәргә якты өмет менән яшәргә ярдәм итә. Киләсәктә лә яшәү дәртен һүндермәй, гомернең һәр мизгеленә куанып, балаларыңдың шатлыктарын уртаклашып, якындарың менән янә шатларга ятһын. Сабыр холык, тынгы белмәт йөрәк, уңган кулдар, уның кулдары. Атайыма Ходай гомер бирһен, тигез булһын тормыш юлдары. Кәңәштәрең һәр сак төпле, һинең ярдәмеңне тоеп яшәйбез. Һинең менән һәр көн бар йөрәктән горурланабыз, атай, яшермәй. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмәй, гомер көден тыныс каршыла. Рәхмәт әйтеп газиз кешебезгә баш иябез һинең каршында. Йөрәк түреннән сыккан иң изге теләктәр менән тормыш иптәшегез Рәсимә, кызыгыз Регина, улыгыз Радмир, кияүгез Артур, киленегез Екатерина, ен сәрдәрегез Роберт, Диана, Юлия, шулай ук матур котлау сәламенә барлык тугандарыгыз, кода-кодагыйдарыгыз да кушыла. Хөрмәтле Флорид Әсхәт улы Ганиев, барлык иҗади төркем исеменнән без дә һезне күркәм гомер байрамыгыз белән котлайбыз. Якын кешеләрегезнең кадер хөрмәтенә төренеп яшәгез. Бәхетле булыгыз. Хәзер яңгыраясак йырда һезнең өчен. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле йылларга. Өйе безнең үзәге
бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын, әле бу җырыбыз оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз